Сәләм дуслар, барыгызга да матур яз көннәре теләп, һава торышына карамыйча, кәефләрегезнең югары булуын телим. Бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Студиядә мин Галия Гемәддинова. Бүгенге тапшыруны алдан ук әйтеп кетим, берничә өлешкә белербез дуслар. Аның беренчесендә почтабызга иске кулатка бистәсеннән килгән хатларны укып китим. Бүген 25 март көнне үзенең кабатланмас гомер бәйрәмен иске кулатка егете Марс Рәшитович Кутлияров каршы ала. Аны әлеге күркәм бәйрәме белән сөекле хатыны Гүзәлия Мәвлетовна, балалары Салават, Ландыш һәм Данир ихластан котлыйлар. Ак кышларының мәхәббәтен кемнәргә бирә икән? Тигез һәм өлфәт мәхәббәт кемнәргә тия икән? Бәхетлеләр татыяны, бездә берсе шуларның. Хак Тәгалә насыйп кылган бергә үтү юлларны. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем. Бер минутта буш булмаган тормышыбызда әйләнеп, балаларыбызны тәрбияләп, әкренләп һаман дөнья куабыз. Тик дөньяны куып җитеп тотучылар безгә кадәрдә, бездән соң да булмаячак сөеклем. Шуңа күрә бәйрәм хөрмәтенә бер мәлгә генә туктап алып, ял итеп, сирәк әйтелә торган сүзләремне җиткерим. Алтыным, Марсым, рәхмәт сиңа, мине гел аңлап, гел яратып, назлап, кирәк киңәшләремне биреп матур яшәвең өчен. Син мине чын мәгънәсендә бәхетле хатын итә алдың. Бәхетле булыр өчен тәхет кирәкми. Аның өчен тату гаиләдә исән балалар үстереп, иркә кочакка кереп, сыенып, яратып, яратылып яшәү җитә. Бу барысы да минем тормышта бар әйберләр. Шуңа ихластан сине котлап, яратам дип әйтәсе килә. Ниләр булды моңа диеп, карап тормап торап, котлыйм сине чын йөрәктән тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә, мине аңламаслар бары, тик сөймәгәннәр генә. Әткәйбез, яратканыбыз безнең. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа чын йөрәктән, тыныч, мул, матур балачагыбыз өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Яраткан әнкәйебез белән шулай матур итеп, бергә яшәп, безне бәхетле итеп үстерегез. Без үз чиратыбыздан бары яхшы билгеләргә генә укып, йөзегезгә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Кадерлебез, телибез саулык, ансы кирәк, тынычлык истәп телик. Балаларың белән бергә җыр бүләккә дип бирик. Кадерле Марс Рәшитович, тормыш иптәшегез Гүзәлия Мәвлетовна, балаларыгыз Салават, Ландыш һәм Данир сезгә дип бүләккә аңлавыгызча җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз.
Бәхет Марс Рәшитович Котлыяров хөрмәтенә котлау хаты яңгырый. Бу юлы газиз әнисе Рушания Абдулхаковна, Хвалынск шәһәреннән сеңлесе Венера, тормыш иптәше Наил, балалары Ленар һәм Амина аны ихластан котлыйлар. Бәхетемә туган газиз балам, иң кадерле улым Марсым. Бүген матур гомер бәйрәмеңдә теләп китәр идем барысын. Син тугаштан сөеп кулга алдым, бәхет юрап үптем битеңнән. Бүген менә тулы ир ат инде, кышып китим әйдә иңеннән. Булырсың дип миңа таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт балам, ышанычларымны акладың син гомер юлыңда. Теләкләрне чынга ашыра алдың, үсеп җиткәч иркә кулымда. Кадерле балам, яраткан абыем, бүген синең матур туган көнең. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, беренчедән гаилә бәхете теләргә. 3 балагызны яраткан киленебез Гүзәлия белән алга таба да шулай тату гына үстереп, безне сөендереп яшәгез. Бүгенгегә шөкер кылырлык тормышыгыз. Әле бит шушы чәчкәләрегез өчен яшәргә дә яшәргә. Ә без кирәк чакта гөлгәнәшә булырбыз һәм хәлдән килгән кадәр ярдәм итәрбез. Туган көнгә иң зур бүләк котлауларның бәйләме. Җыр җырлатыйк, бүген безнең газиз улым бәйрәме. Кадерле Марс Рәшитович, әниегез Рушания Абдулхаковна, сеңлегез Венера, тормыш иптәше Наил, балалары Ленар һәм Амина махсус сезгә дип җыр сайладылар. Бәхет Gözlerden ışırmıyığına can atıp, üstürəbiz balalarını sığıdan, ışırabız qışlar itip taratıp, üstürəbiz balalarını sığıdan, ışırabız qışlar itip taratıp, balaqayım bağılmam, yaratıp lay tuyalmam, yazmış kayığından sinley bәхетligine bulsin. Saklap yürüsün, yaklap dursun, eniyem dileklerin, ömürlerin eşiterlik, balalık rahmetlerin, ömürlerin eşiterlik, balalık rahmetlerin. Bala көңле далаларда димәгез, балаларның күңелләрен кидмәгез. Әнидән дә кадерлесе юк җирдә, әниемнең бер генәсе бит миндә. Әнидән дә кадерлесе юк җирдә, әниемнең бер генәсе бит миндә. Балақайым бағалмам, яратып лай tuyalmam, yazmış kayığından sinley bәхетligine bulsin. Saklap yürüsün, yaklap dursun, eniyem dileklerin, ömürlerin eşiterlik, balalık rahmetlerin, ömürlerin eşiterlik, balalık rahmetlerin. Saf көңелін қаралтмасын қаралар, хыял қанатлары сына күрмәсін. Сабыйымның киләчәккә юлларын, кайгы хәсрәт җиле бер үк бүлмәсен. Сабыйымның киләчәккә юлларын, кайгы хәсрәт җиле
Кабат Марс Рәшидович Котлияров хөрмәтенә күркәм котлау хаты яңгырый. Аны матур бәйрәме белән Яңа Зимница авылыннан кайнанасы Хадиша Усмановна, Әлмәт шәһәреннән Шариповлар гаиләсе, бажасы Борис Борисович, апасы Гөлназира Мәүлетовна, кызлары Инҗе, уллары Раил, киленнәре Регина һәм бәләкәй кояшыбыз Радель, абыегыз Газинур, тормыш иптәше Илсияр, балалары Альмира, Амир, Рузилә һәм Рамил чын йөрәктән чыккан сүзләр белән котларга булдылар. И кияү балакай, исәнме дип башлана әлеге котлау хаты. Марсыбыз безнең кияү дә түгел, ул безнең русча әйткәндә свой, үзебезнең балабыз шикелле. Марсыбыз бик сабыр, бик чыдам. Әйткән сүзендә артык кычкырмыйча, уйлап кына әйтә. Ясаган адымнары да аның алдан уйлап ясала. Ул дөньяны бик тирәнтен аңлаучы, үз яшеннән артык күп белүче якыныбыз. Марсыбыз, беренчедән сиңа әлбәттә исәнлек телибез. Күпме генә бу теләк банальный булмаса да, чөнки 3 балаңны аяк өскә бастырып, олы тормыш юлына чыгарыр өчен кызым һәм сеңелебез Гүзәлия белән сезгә бик күп көч түгәргә туры килер. Икенчедән, сабырлыгың бетмәсен. Сабырлык сары алтын диләр, ә синдә бу сыйфат олы таулар кадәр. Шуның өстенә кызганмыйча Хак Тәгалә уңышларын, шатлыкларын һәм бәхетен дә тияп бирсен иде. Рәхмәт кунакка кайткан сайын җылы каршы алып озатканыгыз өчен. Киләчәктә дә бергә, тату, чын туганнар булып матур гомер итик. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә йөрергә. Аккан чишмә төсле челтер-челтер, гомер ага исеп китмәсен. Бәхет, шатлык, саулык, мәхәббәтең шул чишмәдә аксын, кипмәсен. Һәр көнеңдә синең матур булсын, сулмас гөлдәй яшә чәчәктә. Нурлы күзең, якты йөзең өчен теләк телик, яшә бәхеттә. Кадерле Марс Рәшидович, без дә шәхсән бу теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз. Бар теләкләргә дә фәрештәләр амин дип торсыннар иде. Ә инде сез бәхеткә күмелеп, матур гомер итегез. Кайнар сәлам буларак бу җыр сезнең өчен яңгырый. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка айырылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча, чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча, чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн.
тапшыруның беренче өлеше тәмам, чираттагы бүлеген дә кабат сезне карарга көтеп калабыз.